Студиябызда иртәнге кунак 21 февральдә халыкара туган телдәр көне билдәләнә. Күп милләтле Башкортстан ошо айканлы төрле саралар узгара. Был иртәне безнең менән республиканың халыктар дуслыгы йорты директоры Илгиз Солтанмуратов каршы ала. Илгиз Замфир улы, хәерле иртә. Хәерле иртә. Хәлмәгез, һәләгәдәр халыктар дуслыгы ниндирәк эштәр менән кайнай, гөрләй, без күреп торабыз, тегендә байрам, монда байрам саралар. Халыктың тормышы туктамай бит инде. Безнең дә төрле халыкларның мәнфәгатьләрен, менә улар мәдәниятләрен, милли үзенчәлекләрен хаклау өстендә эшләгәч, безнең дә эш туктамай. Менә дөрес әйттегез, бу азна безнең үтә менә шу халыкара туган телләр байрамы астында дип әйтәм, менә шу исем астында күп кенә саралар, безнең 40-ка якын саралар планлаштырылган. Безнең генә менә халыктар дуслыгы йорты секторында генә гомумән онда мәдәният министрлыгы, мәгариф министрлыгы әүдем катнаша шундый сараларда үткәрә. Чөнки без беләбез, ул халыкара байрамы, ул юкка гына түгел, әгәр дә байрамның 2000 елдан бирле үткәрелә, һәм бигрәк тә безнең Башкортстанда уны матур гына итеп, шуны дәүләт кимәлендә үткәрелү юкка гына түгел. Без беләбез, тел сәясәте, телдәр торышы, телдәрне хаклау безнең бүтән региондар арасында Башкортстан һәр вакыт беренче урында булды. Элегилектән һәм әлеге вакытта да менә ошо алып барылган бик акыллы тел сәясәте аркасында безнең күп кенә халыктарның хатта тел генә түгел, телдең диалектлары, телдең урындагы ниндидер вариантлары хакланып килә. Безнең менә халыктар дуслыгы йортында 17 филиал, нитибәттә улар тарихи мәдәни үзәктәр, һәрбер халыктың бар. Әлеге вакытта без тагы 2 өстәмә тарихи мәдәни үзәк асу белән булышабыз. Улар була менә Туймазы районында безнең була Башкорт тарихи мәдәни үзәге һәм Балтас районында Мишәр тарихи мәдәни үзәге. Былтыр иште беләсез, безнең регионнарда яшәгән башкортлар электән тарихи ерләрдә яшәгән төбәктәрдә 6 башкорт тарихи мәдәни үзәк асылды. Димәк, менә инде менә безнең системабыз киңәеп килә. Уларга эш өстәле әлбәттә, чөнки безнең эшләү даирәһе киңәя һәм менә әлеге бүгенге көнгә килгәндә, әлбәттә менә шу халыкара туган телдәр байрамы ул безнең төп байрамнардан бере. Һәрбер халык, һәрбер тарихи мәдәни үзәк әзерләгән зур программа бер генә менә сара сикләнмәй, чөнки мәсәлән бер сараһын үткәрә ул балалар мәктәптә, бер сараһын үткәрә интернетта, без беләбез, әгәр дә интернетта эшләмәгән социаль селтәрләрдә, гомумән безнең бар дөйем зур саралар, мәсәлән ул безнең республика шигъри марафоны, иң төп һүзләр дип атала, хэштегтар менән һалу, видеороликлар төшерү, һәм менә БСТ менән без электән матур гына бәйләнештә эшләйбез. Менә БСТ менән берлектә төшерелгән видеороликлар 21 февральдә шул байрам көнендә иртәннән кичкә тиклем күрсәтеләчәк. Һәрбер кеше, БСТ караган кеше менә бездә яшәгән халыктарның тел үзенчәлекләрен, тел матурлыгын күрә алыр экрандар аша. Менә ошондай саралар безнең күп һәм гомумән һәрбер халыктың үзенчәлекләре бар, кемдер диктантлар үткәрә. Менә безнең ошо халыкара туган телдәр байрамының азнаһы дип әйтәм, бөтә 24 февральдә хатта безнең халыктар дуслыгы йортына килеп, немецлар үзенең диктантларын, тоталь диктант тип диктантлар язалар. Менә һәм гомумән ул саралар Уфала үтә. Безнең 21 февральдә тап байрам көнендә безнең халыктар ассамблеяһы әзерләгән зур байрамын асык рәвештә дип әйтәм. Хәзер безнең менә шул сикләүләр ипләп кенә сиселә килә. Менә шуның белән файдаланып, зур байрам булачак Якутов паркында. Рәхим итегез, килегез. Көндез сәгать 11-ләргә, 12-ләргә килеп итһәгез, һәрбер халык, һәрбер
Біздің ойышмабыз, милли ойышмабыз, өзінің номерін әдірлер, ерінме, бейуінме, мана ошол айтып. Ғомумен, яз яқын менен біз ең бірінші кімдердің елі яқларда яшеген халықтардың байрамдарын қастыреле башлай, үле башлай, біздің әлі мына үле башланық, Наурыз байрамын бұл несі өткеребіз. Былтыр өткеріп болманы билдәлі себептер арқасында Наурыз байрамы. Шунан яйлап қана біздің теге білияқтарақ кешеген халықтардың байрамдары башлана, çünkü біз білебіз, яз біздің бит ұзақ келе, май байрамдарында әлбетте өтен саралар өте. Әлеге вақытта біздің бұл азналағына Мишке районында асыларға тегеш Мары тарихи мәдәни үзәктен 3 еллық ремонттан, ремонт қанатуы реконструкциядан балалар хабада башлығы Радиф Аритулы келерге теш, оның қатнашылығы менен біздің асаласақ, ондай аналықлары юк. Ресейде хатта Марилда өзінделі Мариларға ошондай тарихи мәдәни үзәк юк. 2 этажлы интерактив музейі менен бүті ерде панельдар залы бар. Мына тап, мына Радиф Аритулы һәр бір мәдениет кәңәшмәсендә әйтә, ул мына ниндейдер бір мәдәни тормыштың кайнар үзәге булырга тиеш дип. Мына ошо концепцияны эшләнгән ул безнең беренче. Башкортстан тарафынан сынап та безнең күп милләтле Башкортстанда яшәүче төрле милләт вәкилләренә игътибар зур. Үзләренең республикалары, башка республикалар менән, шулык Марий-Эл һәм Чувашстан менән Башкортстан индирект хезмәттәшлек итә. Улактан ярдәмдар бармы? Һәр вакыт бәйләнештә торабыз. Ярдәм турында күбрәк без ярдәм итәргә тырышабыз, чөнки безнең элек-электән шундыйрак караш, һәм мин уйлыйм, ул дөрес караш. Бу Марилар безнең Марилар. Ул Марилның Марилары түгел. Бу сугышлар безнең сугышлар. Сугыштанның алар монда элек-электән яшәгән, уларның мәнфәгатьләре безнең мәнфәгате. Уларның ниндидер бер күтәргән хоролар безнең хоролар. Шуңа biz әлбәттә күрше булып яшәйбез. Анда барабыз, кунак булып, улар килһә, улар кунак булып киләләр безгә. Менә шундый бәйләнештә. Әлбәттә менә шул әгәр дә күбрәк мен уйлыйм, безнең яктан килә уларга. Чөнки мәсәлән галимдар үзенең халыктарын өйрәнгән вакытта безгә экспедициягә киләләр, чөнки Башкортстан марилары күбрәк хаклаган мәдәният үзенчәлекләрен, ниндидер бер гореф-гадәтләрен хатта Марилда булмаган. Mesela alар bizge kelip üzerinin manatı harabot degende tezeleşip biюде bize kelip tergizgenler üzerinde. Demek mına elbette bizden köçlü respublikabız, özü bizden halklarыбыз, özü biz karayalabız. Olar elbette bulekler bilen kile sakırıp duralar. Bıyılga bizden mesela karalgan hatta bütün Resey marilardan Yeni Merkanaş bize üterge teyişti biz planlaştıralım hatta çünkü biz bile mesela Mari halkının 25% bizde yaşay. Buna 400 bin Mari yaşay Reseyde, buna 100 bin bizde. Nişe biz onlarda sektördeki Mari yıldığının qarıga teyiştip biz öde bizde onlarda xəstərləyimiz, qarayımız. Şul bizden Kurşu Respublikabız, elbette motor Kurşuluk münasebette yaşayıp abız. Mına türlü milletten tege goruf-гадәтләрен һөйләдем. Безнең үзебез башкортлар менә еллардан хәзер безгә фото күрәтәм. Кашкар авылында бик үзенчәлекле байма байрам үткән икән, төрле ярыштар үткәреп самавыр сәй менән һыйлап таралды халык еллардан Зәкия Мустафина язган. Менә күрһәтә икән. Халык сынап та ул дәртле, халык әүдем, теге безнең бөт авылган милләттә ниндидер үзенең йолаларын алып баралар. Менә йолаларга да күп итеп сәламәттән дә сәламәт рух икәнлеген онытмага гына. Әйе, һәм Башкортстаныбызда бар милләтләрдә һәр вакытта дуст тату яшәһен дигән теләкне әңгәмәне тамамлайбыз. Республиканың халыклар дуслыгы йорты директоры Илгиз Замфирулы Солтанмуратов булды бу иртәлә безнең зур рәхмәт, уңышлы көн һеҙгә. Һеҙгә зур рәхмәт. Ошо аҙна дәвамында сәлам программаһында төрлө милләт вәкилдәре менән аралашыу әңгәмә ҡоролған. Илгиз Замфир, һеҙҙән фатиха алдык. Һәр иртә ҡарарға һәм тыңларға онотмағыҙ.